Туған телләр һәм халыклар бердәмлеге йылы уңайыннан Түбән Камадағы халыклар дуслыгы йортында төрле милләтләрне чагылдырган курчаклар күргәзмәсе ачылды. Аның авторы Россия рәссамнар берлеге әгъзасы Альмира Мәҗитова. Коллекцияда 80-нән артык курчак бар. Күргәзмәдә исә шуларның 30-ы урын алган. Халыклар дуслыгы йортында гадәттәгечә төрле милләт моңнары яңгырый. Биредә кечкенә генә матур бәйрәм. Шәрдәшебез, оста куллы хатын-кыз Россиянең рәссамнар союзы әгъзасы Альмира Альберт кызы Мәҗитованың шәхси күргәзмәсе ачыла. Һәрбер курчакның, һәрбер нацияның үзенә генә хас булган билгеләрне күрсәтәсе килде. Шигу элементлары, бизәү элементларын һәрбер нацияга хас булган итеп ясарга тырыштым. Бер өстәлдә 30-га якын курчак, һәрберсе төрле милләтне чагылдыра. Удмурт, чуаш, үзбәк, Азәрбайҗан, мари һәм башкалар. Альмира ханым белдерүенчә, бер курчакны ясау өчен бер атнадан бер айга кадәр вакыт кирәк. Останың иң күп вакыты татар кызын ясауга китә. Бу күргәзмә белән танышу әлбәттә бик кызыклы, чөнки һәрбер курчак, алар монда 30-дан артык һәрбер курчак шушы милләтнең тормышы, аларның милли бәйрәмнәре, аларның яшәү рәвеше белән таныштыра ала, чөнки шушы күлмәктә аның орнаменты да, аның тегелү рәвеше дә, аның баш киемнәре дә барысы да әлбәттә халык турында бик күп безгә белем бирә ала. Альмира Мәҗитовага халыклар дуслыгы йорты исеменнән рәхмәт хаты тапшыралар. Оста куллы шәһәрдәшебезнең күргәзмәсен күрергә теләүчеләрне февраль азагына кадәр биредә көтеп калалар. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.